Ватанны саклаучылар көне алдыннан махсус операциядә катнашучы егетләргә Зәйдән чираттагы гуманитар ярдәм озатылды. Бер ай эчендә бу районнан җибәрелгән 3нче ярдәм. Зәй халкының бердәм булуын, аны җыю эшендә активлык күрсәтүче оешма предприятиеләрне район башлыгы да билгеләп үтте. Я хотел бы поблагодарить всех наших заинцев, наших общественников за ту работу, которую они ежедневно проделывают, без какой-либо афиши, реклама, тихо, мирно. Зур йөк машинасына кирәк яраклар, азык-төлек җыелмасы, җылы киемнәр тутырылган. Луганск хәрби госпиталендә дәваланучылар өчен дә медицина әйберләре җибәрелде. Йөкне администрациядән яшьләр эшләре идарәсе башлыгы Ростислав Аладышкин озата бара. Аның белән бергә Зәйдә гуманитар ярдәмне оештыруда башлап йөрүче егетләр дә юлга кузгалды. Аның белән бергә Зәйдә гуманитар ярдәмне оештыруда башлап йөрүче егетләр дә юлга кузгалды.